саклауга һәм үстерүгә, конфессия ара татулыкны ныгытуга зур өлеш кертүе өчен һәм 60 яшь тулу уңаеннан үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәтенең яршаулы Ак мәчет мәдрәсәсе һөнәри белем бирү оешмасы мөселман дини оешмасы директоры Кама яны регионы казые Ак мәчете имам хатибы Шәһәрәзи Рөстәм Шәһәрәзи улына шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәтен белдерергә